Мәктәпләрдә өйрәтеп кенә калмыйлар, өйрәнәләр дә. Тукай районында узган җомгада югары сыйныф укучыларын полиция уздырган өйрәнүләргә җәлеп иткән иделәр. Бу кадрлар шуннан. Сценарий буенча яшүсмерләр эчке эшләр хезмәткәрләренә каршылык күрсәтергә тиеш булган. Бүген әлеге вакыйгага Мәгариф министры ачыклык кертте. То, что произошли учения. Әлбәттә, мәктәптә балык булмаган балалар катнашында мондый өйрәнүләр үткәрү дөрес түгел. Һәркем үзенә нәтиҗә ясагандыр дип уйлыйм. Районның мәгариф идарәсе башлыгы эштән китәргә гариза язды. Әлеге вакыйганы тикшерү дәвам итә. Шуны әйтә алам, өйрәнү вакытында балаларның сәламәтлегенә зыян килмәгән. Мин кичә кичтән табиблар белән сөйләштем. Аларга мөрәҗәгать итүче булмаган. Бу очрак бөтен җирлекләр өчен савак. Балаларны мондый чараларга җәлеп итү итмәү турында һич югы киңәшләшү кирәк иде, ди министр. 10нчы сыйныфларны җыю мәсьәләсендә дә министрның фикере катгый. Баланың теләгенә каршы төшәргә ярамый. Андый очраклар турында кичекмәстән министрлыкка хәбәр итәргә куша. Урта һөнәри белем бирү йортларында башка борчулар да бар. ЕГЭга бармыйча аттестат алар өчен барырга теләгән балалар да күбәйде хәзер. Алар колледжны бетереп, инде заводка, фабрикага барырга исәпләмиләр. Шулай яңадан югары белем алырга дип инде менә шулай читтән кирмәкче булалар. Татарстан бу өлкәдә беренчеләрдән булып тәртип салырга җыена. Татар телен укытуда да үзгәреш көтелә. Яңа программа әзерләнә ди. Беренче мәртәбә яңа фән татар теле Татарстанның дәүләт теле дәрәҗәсенә чыгарылыр дип көтелә. Төп үзенчәлек сөйләм телен үстерүдән гыйбарәт булачак. Яңа бурслар чыгару буенча, аларны язу буенча эш комиссиясында берничә тапкыр катнаштым, минем әгъзасы. Аларга кул куйсыннар әле башта. Аннан без алар турында аерым сөйләшербез. Минемчә без бик күп сорауларга анда җавап күрербез. Киләсе елдан мәгарифтә тагын бер үзгәреш көтелә. Гаилә кодексына кертелгән төзәтмә нәтиҗәсендә хәзер баланы абый-апалар йөргән бакча яки мәктәпкә ташламалы шартларда кабул итәргә тиешләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.